Жеңу проспекты 1-05 көп фатирлы йорты каршындагы балалар майданчыгы кеңейтилип, бирге спорт жиһазлары урнаштырыла. Алар барысы да Яңа шәһәр территориаль иҗтимагый үзидарә рәисе Тамара Тыткина елның иң яхшы территориаль җәмәгать советы республика конкурсында катнашып аткан грант акчасына корыла. Әлеге мәйданда спорт жиһазлары, тренажерлар урын алачак. Алар янәшәсенә шулай ук скамьялар, чүп-чар өчен урыннар куелачак. Вот в этом году, в 2020, я тоже участвовала в этом конкурсе и заняла первое место, то есть выиграла грант. Сумма гранта 608 тысяч рублей. И вот посоветуясь с своими жителями, с руководителем ТСЖ, мы решили установить спортивные снаряды для наших граждан. Они же очень просили. И вот, пожалуйста, приехали и устанавливают. Биредә яшәүчеләр спорт җиһазлары куелуга бик шат. Мәйданчык буш тормасын, олысы кешесенә файда китерсен ди йортта яшәүчеләр. Бу якта балалар уйнаса, мәйданның икенче ягында өлкәннәр сәламәтлекләрен ныгыту өчен спорт белән шөгыльләнә алачак. Смотрим, работали с утра почти весь день. Мы очень рады, все пенсионеры очень рады этому. Ходить будете туда? Обязательно. Обязательно. С утра, Спасибо днем большое. ребятишки, а вечером старики. Спасибо большое. Тамара Тыткина Яңа шәһәр үзидарәсе белән 15 ел җитәкчелек итә. Шул дәвердә берничә грант тотып, әлеге үзидарәгә караган биләмәдәге йорт ишегалларын төзекләндерүдә рәиснең өлеше зур. Адлия Бурханова, Денис Ипатов, Зей хәбәрләре.